Дәвам итеп почтабызга килгән тагын бер котлау хатын ачам. Бу юлы аны без зур Чиркли авылына очрашакбыз. Якташыбыз Хансиверова Нәҗия Касим кызы бүген үзенең 70 яшьлек олы юбилеен каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән аны ихластан Тольятти шәһәреннән кызы Алисия, кияве Сәбит, аныклары Мәдинә һәм Султан котлыйлар. Безнең яраткан әниебез 6 балалы гаиләдә иң өлкән һәм иң кадерле кыз булып туган. Өлкән бала буларак, аңа кичкенәдән үк өйдә бар эшне эшләргә, аш пешерү, кер юу, балалар артыннан караштыру, барысы да аның җилкәсендә була. Үзенең бик тырыш һәм акыллы була булуы сәбәпле мәктәпне тәмамлагач, Пенза шәһәренең педагогия институтына укырга керде. Аны да уңышлы бетереп, 25 елдан артык мәктәптә укытучы булып хезмәт итте. Яраткан тормыш иптәше, әткәебез Мөнир белән бик матур гомер кичергәндә, язмыш җилләре аны кинәт кенә гомерлеккә тартып алды. Бары 7 ел буена сузылган бәхеттә без 3 балалары туганбыз. Явыз язмыш аны тагын бер сынау аркылы үткәргән. Бары 7 яшендә иң кичкенә балалары вафат була. Якыныбыз бер ялгызы безне күкрәгенә кысып, гомере буе хезмәт итеп, бер ялгызы өй булдырып, зур тормыш кыра алды. Бүгенге көндә инде ул үзенең улының гаиләсе белән яши. Юл хәрәкәтенә эләккәч, ул мәктәптән китеп, өйдә тик кенә кала алмады. Сәүдә эше белән шөгыльләнергә тотынды. Бүген 70 яшендә дә ул тик тормый. Өйдә дә, хуҗалыкта да, бакчада да эшли дигәндәй. Яраткан әниебез һәм әбекәебез, котлыйбыз ихластан сине 70 яшьлек матур юбилеең белән. Син бу тормышта бик күп авырлыклар ашасын алып, күпне күреп гомер кичергән кеше. Ләкин синең җитдилегең, бу тормышка оптимистик карашың гел алга этәреп яшәтте. Барысы өчен дә без сиңа түбән генә башыбызны иеп, рәхмәт укыйбыз. Син олы хәрефтән хатын да, әни дә була алдың. Яраткан кеше безгә бит 70 яшь тулды бүген. Гомерең азагынача аяз булсынчы күгең. Синнән дә юк кадерлерәк, сөеклерәк кешебез. Шуңа күрә беренчеләр котлыйбыз тик үзебез. Гомер буе ашың пешкән, өең булды гел пөхтә. Ничек кенә өлгердең син сөеклебез бар эшкә. Кадерледән дә кадерле, иң газиз әнкәебез. Бала булып кала һаман яныңда йөрәгебез. Балалар елмаеп яши син янында вакытта. Бәхетле булсаң иде син әнкәй килгән картлыкта. Котлы булсын, матур узсын газиз туган көннәрең. Бүләккә җыр сайладылар иң якын кешеләрең. Кадерле Нәҗия Касимовна, гаиләгезнең йөрәк җылысы чакрымнар аркылы да сизерә. Бәйрәмегезне матурлап, алар сезгә җыр юллыйлар. Ошар дип өметләнеп калабыз. Şeşlerini tarab ürgen şaqta, uylısındır ənkəy biznin xaqta. Tübəb gözlərini biznin qaytır yılğa, kütəsindir indi hər bir yalıda. İşig aldın sinin yeşil külən, biz bulmağa şüskən bəkkə ulən. Mərhəmətli sinin izgi saf күңелің, uzaq yaşən kəy şaqlıq bilən. İzgi tiləklərini əйтib barıb ızığa, saqlanığız deyдің yalğışılardan. Bizər gümürlərini aqlıq bulsun canda, zorlanmağız birdə yazmışlardan. İşıq aldın sinin yeşil külən, biz bulmaq
үскен бәпкә үлән, мәрхәмәт синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Әйткән сүзләреңне искә алган чакта, йөрәгемдә яшәү көчем арта. Гомер күзләремне узган чагымда да кабатлармын инде балаларга. Ишек алдың синең яшел көләм, без булмагач үскән бәпкә үлән, мәрхәмәт синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Ишек алдың синең яшел көләм, без булмагач үскән бәпкә үлән, мәрхәмәт синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән.